Лира Ибрахимова. Кәккүк баласы. Бу юлы конференцияга соңга калып килде мәрхәбә. Темасы аның фәнни хезмәте белән аваздаш, үзен кызыксындырган сорауларга кагылышлы булса да, әллә нигә анда һич барасы килми йөрде. Аягым тартмый дип уйлады ул. Коллегалары белән кат-кат шалтыратышып сөйләшкәннән соң, ул якларда булган юк бит әле, әйдә күреп кайтыйм дигән бер уйга килеп, барырга ниятләде. Һәм икенче көнне улына SMS белән хәбәр генә җибәрде дә, җиңелчә сумкасын җилкәсенә асып, юлга чыгып китте. Конференцияның ачылышына соңга калып, ул аның экскурсиялар башланган өлешенә генә эләкте. Юлдан арып килгәнгәдерме, мәрхәбәнең бер каяда аяк атлыйсы килмәде. Бераз ятып ял итү нияте белән кунакханәдәге номерына кереп бикләнмәкче дә булып карады. Тик үзен көтеп алган коллегалары үгетләп, кыстап, бу ниятенә юл куймый, барыбер бүлмәсеннән алып чыгып, аның өчен бер кызыгы булмаган җиргә сәяхәт кылырга мәҗбүр иттеләр. Менә төркемнәре чираттагы Ташландык авылының шәрәеп калган җирлегенә аяк басты. Кояш баешының соңгы нурлары тирә-якта чәчелеп яткан җимерек тәрәзәләрнең уаланган пыяла кыйпылчыкларында чагылып, мең чаткыга бүлеп сындылар. Кырның салкын җиле исә ятим нигезләрнең тузгыган хәрабәләрендә тәгәри. Искергән бүрәнә такта араларына кереп, сызгырынып тузына да, йөзләренә кызгану битлеге яткан бу сәяхәтчеләрнең колагына пышылдап кына ятимлек турында үзәк өзгеч бер бәет көйли. Экскурсия үткәрүче шушы җирлекнең фольклоры турындагы матур, мавыктыргыч сөйләменә төреп, төркемне бетереп, авыл хәрабәләре арасына алып кереп китте. Мәрхәбә дә алардан калышмаска тырышты. Минем сезгә сөйлисе килгән иң кызыклы бәян менә шушы нигез турында иде инде. Мәрхәбә үзләрен ниндидер ярым җимерек капка төбенә китереп туктаткан экскурсоводның сүзенә артык исе китмичә, читкәрәк китеп басты. Капка димәсәң, хәтере калыр. Чөнки аның капкалыгы ни бары бер чирек авыш багана һәм өстеннән җимерелеп төшеп таралып ятучы агач түбәдән генә гыйбарәт иде. 50-60 елларда монда Мәгафур абыйның гаиләсе торган. Гади яшь гаилә. 2 кызлары булган. Матур гына яшәп ятканда, аларга Казакъстаннан гаиләсе белән абыйсы кайтып төшә. Авылда бераз торгач, ни сәбәпледер абыйсының кичкенә малае үлеп китә. Мәгафурның өлкән кызы бик елак була. Аның елавы яңа гына баласын җирләгән абыйсының үзәгенә үтә. Ул аны гел куенында йөртә. Ә кыз Казакъстаннан кайткан абыйсын бик ярата һәм аның кулында еламый торган була. Китәр вакыт җиткәч, абыйсы энесеннән кызны үзе белән Казакъстанга җибәрүен сорый. Мәгафур да, аның хатыны да риза булмыйлар. Ләкин авыр хәсрәттәге ир әлеге кызда үзенә юаныч табып, баланы биразга гына кунакка җибәрүләрен сорый. Йомшак күңелле Мәгафур зур авырлык белән генә риза була. Ләкин кыз шушы китүеннән туган нигезенә башкача әйләнеп кайтмый. Абыйсы башта кызны кайтармас өчен мең сәбәп табып хатлар язгалый. Аннары хатлары туктый. Кеше төрлечә сөйли. Абыйсы үлеп киткән имеш, хатыны да яшьли үлгән имеш. Аннары аны төрмәдә дә икән имеш дип сөйләделәр. Кызны кайдадыр күргәннәр икән дигән имеш-мимешләр күп булган. Ләкин тәгаен генә ни булганын, кызның кайда икәнен беркем әйтә алмаган. Мәрхәбәнең уч төпләренә тир бәреп чыкты. Ни сөйли бу? Хатын карашын сөйләүченең күзләренә батырды. Нигә бу хикәя аны борчый? Күңелнең җайсыз бер тамырына кереп, аны кыбырсыта, тырный, шик уята. Мәрхәбә әллә нидән кинәт борылды да, бар яктан урап алып, аның ачык тәнен, битен әрнетеп чага-чага чәбәкләгән явыз кычыткан сабакларын куллары белән аралап, автобуска таба юнәлде. Нидән курыкты соң? Ул сумкасыннан тиз генә кирәкле таблеткасын алып капты һәм утыргычка башын куеп, ашыгып күзләрен йомды. Бар идеме ялган алар гаиләсендә? Әтисенең үзен күкрәгенә кысып иркәләп, күзләре яшьләнгәнен күрсәтергә теләми йөзен яшергәндә,
аның үзенә нәрсәнедер әйтеп бетермәгәнлеген, яисә ачылып сөйләргә базмаганлыгын тоя иде. Бу аз сүзле, тыйнак, сабыр гаиләдә һәр кешенең үз сире булып, һәм аның белән алар бер вакытта да, бер сәбәпкә дә алданмый, күңел йозакларын ачып, хәтта якыннары белән дә бүлешергә, уртаклашырга теләмәделәр. Әгәр дә ки бәреп чыга калса, ул сер күз карасы кебек саклаган өйнең тулылыгын, җылылыгын кырау суккан кебек кырып төшерер һәм барчасын бәхетсез итәр иде кебек. Белде ул сирне Мәрхәбә. Әтисен җирләгәннән соң, аның кайбер документлары артыннан йөргәндә, үзенең асрамага алынганлыгы турында белгәч, йылый, үкси иң авыр кайгысы итеп кичергән иде. Ул хәлне раслаучы кәгазьләрне үртәлеп, күрергә дә теләми, укымыйча да йыртып атканы, хәтта яндырганы хәтерендә. Ул тарих шулай сер килеш кенә көлгә әйләнеп, җилдә таралган иде. Ул тарихны юлларга, үз әтиәнисен эзләргә аңа оят торсыман тоелды. Кемнәрдер кирәксенми ташлаган, ә булары балалары юклыктан шушы алыш-бирешкә дучар булган. Товар акча мөнәсәбәтләре бетте китте янәсе. Кичке ашның тәмен туймады. Өстәл артында утыручыларны ишетмәде Мәрхәбә. Аларның үзенә төбәлгән сәер карашларына да игътибар биреп тормады. Төнге йокы вакыты җитүен зур түземсезлек белән көтеп алып, тизрәк бүлмәсенә кереп бикләнде дә, бар тырышлыгын, сабырлыгын, үҗәтлеген җыеп, хәтерен эшкә җикте. Менә капка, эчендә кечкенә өй кыйгы, капка төбендә кемнәрдер бар. Ир кеше, озын буйлы, көлсу сакаллы, яшь кеше. Капканы ачып, ике якка куллары белән тотынган. Әйтерсең, кемнедер чыгарасы килми. Капка артында кемдер елый. Хатын-кыз тавышы. Шул тавыштан Мәрхәбәнең йөрәге сызлый. Тамагына утырган тиере аңа суларга ирек бирми. Нәрсә бу? Кемнәр алар? Менә рәсем кузгалды, ират ерагайды, тавыш сүрелде. Аннары шыгыр-шыгыр ат арбасы. Яңгырлар, җилләр, давыллар. Ерак барды Мәрхәбә ул арбада. Бик ерак. Төш шул кадәр реаль була аламы? Ул аңа кичкенә чагында бер кирип, гомере буена исеннән чыкмады. Икенче көнне дә хатын конференция эшенә катнаша алмавы турында коллегаларына телефон аша хәбәр җибәрде дә, үзе җәһәт кенә киенеп, шәһәр урамы буйлап китте. Әгәр дә ки, аның бу җиргә ниндидер бәйләнеше бар икән, ул аны хәзер белергә, ачыкларга тиеш дип уйлады. Чөнки ул башкача монда килеп йөри дә алмаска мөмкин. Иң беренче эш итеп ул такси чакыртты да, теге ташландыгы авылга китте. Машина тәрәзәсен ачып, юл буе тирә-юньне күзләп барды. Ник бер генә таныш чалым булсын? Ник бер генә? Юк. Электреп алырлык, шаһит итеп бизмәнгә салырлык, энә ачы кадәр генә дә таныш нәрсә чалынмады күзенә Мәрхәбәнең. Әле машина теге таныш нигез янына килеп туктагач та, бераз төшми, нигезне читтән генә күзәтте. Ни әйтергә тели иде ул аңа? Нәрсә бар инде монда сезгә? Машина шоферы кинәт телгә килде. Белмим, булай кызык. Хатын бераз дәшми торды. Сез берәр нәрсә беләсезме бу нигез турында? Мәрхәбә әлеге сорауны ни өчен бу кешегә биргәнен үзе дә аңламады. Бу теге бабай нигезе ич. Кайсы бабай? Авылда бер җан иясе калмады, авыл китмәде. Районнан фатир да биреп карадылар, бармады. Хәзер кайдасың ул бабай? Белмим. 1-2 ел элек монда күренгәли иде.
Кайдандыр кайтып йөргәләде ахыры. Хәзер бер дә күргәнем юк. Үлде микән? Әллә тагы? Мәрхәбә егеткә акчасын бирде дә, машинадан төшеп, җимерелгән капка бусагасын атлап, эчкә узды. Эчтә адәм буе булып үскән шайтан таягы, түбә авырлыгын күтәрә алмый таралып төшкән үй бүрәнәләре, шалшайып егылган тәрәзә, ишек йөзлекләре иде. Сез монда каласызмы? Дип кычкырды шофер егет. Мәрхәбә аптырап калды. Әйе, диде ул бераз уйланып торганнан соң. Мин сезгә соңрак шалтыратырмын. Килеп алырсыз. Әлегә барыгыз. Машина кузгалып китте дә, бераз барганнан соң туктап, кире чигенде. Беләсегез килсә, әнә теге авылның председателе белә ул бабайны. Ул күчерде аны шәһәргә. Шуннан сорашыгыз сез. Шофер егет тәрәзә аша гына шушы сүзләрне атты да, кызулап китеп тә барды. Мәрхәбә үзенең монда нишләп йөргәнен һич аңламады. Тик күңел төпкелендәге тынгысыз сызлавык магнит кебек һаман шушында тартылды. Хатын тирә-якка күз ташлады. Әлеге хаоска бераз күзләре яләнгәч, капкадан җимерек өйгә сукмак барын абайлады. Шул сукмактан өйгә таба атлады. Кинәт шайтан таягы басып алган тарафта бер уч җирдә яшеренеп кенә үсеп утырган песи борчагына күзе төшеп, тетрәнеп куйды Мәрхәбә. Ул борчакларның нәни учында тәгәрәгәне күз алдына килгәндәй булды. Монысын да төшендә күрдеме? Мәрхәбә бер генә бөртек борчакны өзеп, иреннәренә тидерде. Ирененә тидергән шук, ул аның тәмен беләдер кебек тойды. Иманы камил, белә иде. Аның күзләренә яшь тыгылды. Хәзер аңлады. Ул монда ялгыш килмәгән. Ул монда чит түгел. Мәрхәбә кабаланып алга атлады. Өй алды бераз кыйшайганга, нишарадан аның ишеге дә кайрылып ачылып, бер якка авышкан иде. Ишек төбендә ничәмә еллар яңгыр юып төшерә торгач тупсага кадәр җиткән йорт балчыгында күпереп, бәбкә үләне үскән. Һәм ятим калган бу өйнең бушлыгын тутырырга, бераз ям кертергә теләпме, нечкә нәфис сабакларын өй алды идәненә сибеп җибәргән иде. Матча ишелеп, өйнең уртасына төшкән. Тузган бүрәнәләр көчле җилләргә каршы тора алмый хәлсезләнеп, тышка авышкан. Мәрхәбә тупсадан үрелеп кенә өй эченә күз ташлады. Әнә тимер карават, өстәл, җимерек мич, түрдә агач шүрлек. Кыр җиле, яңгыр аларга искелек битлеге кидергән. Өйнең җимереклеген исәпкә алмаганда, эше җыйнак, пөхтә иде. Идәндә унап яткан, ташлап калдырылган нәрсәләр дә күзгә чалынмады. Әнә каршыдагы авыш стенада бизәкләп язылып, рамасының пыялалары чатнаган зур аятел көрси. Аның астында фотосурәт. Арырак киштәдә кечкенә аксыл төргәк. Мәрхәбә бар куркуын онытып, тизрәк фотосурәт янына ташланды. Фотосурәттән аңа матур көлсү сакаллы яшь ир белән Мәрхәбә үзе карап тора иде. Хатын кинәт үзен начар хис итте. Йөрәк тибеше ешайды. Йөзенә салкын тир бәреп чыкты. Ул калтыранган куллары белән сумкасыннан кечкенә савыт чыгарып, аннан бер генә төймә дару алып капты да, янәшәдә яткан матча бүрәнәсенә чүгәләде. Фотодагы хатын янәшәсендәге кеше дә нәкъ шул. Аның хәтерендәге капкадан озатып калган көлсү сакаллы ир иде. Бу ни? Нинди гаделсезлек? Матча өстендә озак утырды Мәрхәбә.
Дару үз эшен эшләде. Ул еламады да, көлмәде дә, шатланмады да, күнмәде дә. Әлеге хакыйкатьне аңа ничек тә булса йотып җибәрергә кирәк иде. Һәм ул аны йотты. Яңалык аның эченә җанын сызлатып, авырттырып, элеккесен, үткәннәрен ватып, нәкъ шушындый хәрабәләр калдырып, җимереп төште. Ачык тәрәзәдән кирип, кичке җил аның җилкәләренә салкынлык үрде. Хатын урыныннан кузгалып, телефоныннан үзен монда китергән шоферга шалтыратты. Аннары стенадагы фотосурәтне үзе белән алып китәргә ниятләп, аның өстендәге тузанын сөртмәкче булып, янәшәдәге киштәдән аксыл чүпрәк төргәкне кулына алды. Төргәк эчендә нидер бар иде. Мәрхәбә ашыга-ашыга төргәкне сүтте. Силтәп җибәргәч, чүпрәк эченнән аның учына кичкенә генә курчак сикереп төште. Хәтерләде курчакны Мәрхәбә. Курчак аныкы иде. Менә очраштылар. Көткән. Курчак та көткән. Ак чүпрәккә уранып, киштәгә ятып, сабыр гына ак өметләр белән аның белән очрашу сәгатен көткән. Аңа тормышының шушы курчак белән аерылышуга кадәр булган өлешен исенә төшерер өчен, яшәешнең үзенә карата гаделсезлеге, кемнәрдер аның сабый язмышы белән уйнаганнары турында кисәтер, сөйләр өчен көткәндер. Казакстанда әнисеннән шушы курчакны сораганы, аны таптырганы, кибетләрдән эзләткәне хәтерендә, сагынганы, төшләренә кергәне хәтерендә. Тик кем бүләк иткәне генә исендә түгел иде. Аны монда көткәннәр, һич шиксез, кайтырын белгәннәр. Шуның өчен әлеге сүрәтне дә, аның өстендәге аятел көрсине дә монда элеп калдырганнар. Курчакны да ак чүпрәккә урап, бары тик аның өчен киштәгә куйганнар иде. Мәрхәбә моны җаны тәне белән тойды. Мәрхәбә кичкенә чүпрәк курчакны учларына кысты. Курчак эчендә нидер кыштырдаган сыман итте. Хатын курчакны әйләндереп, аның арткы ягындагы эре-эре атлатып тегелгән җебен сүтеп җибәрде дә, курчак эченнән зур булмаган кәгазь кисәге тартып чыгарды. Бу хат иде. Дым үтеп бераз карасы тарала башлаган хатны укырлык иде әле. Ул Мәрхәбәгә атап язылган хат иде. Хатын хатны ачып җибәреп, "Исәнме кызыбыз Мәрхәбә? Кайтканыңны көтеп җиткерә алмадык. Гафу ит. Кунакка дип кенә киткән идең. Озак кунак булдың. Көтеп арыдык. Әниең инде гүриясе. Мин дә озак тора алмам. Сеңлең Мәрьямнең кайда яшәгәнен кешеләрдән сорашып белерсең" дигән өлешен генә укый алды. Ургылып аккан яшьләре аның күз күремен томалады. Аркасыннан нидер чәнеште, һәм ул хәле начарланып, хәрабәләр арасыннан чыга алмый калуыннан куркып, тупсага таба атлады. Урамдагы машина тавышы аны сискәндереп җибәрде. Ул сөялеп торган җиреннән кузгалып, тагын бер кат ташландык өй эченә күз салды. "Менә кайттым", дип пышылдады ул. "Сез генәме соң мине көткән? Озатып калганнар, мине асрамага җибәргәннәр кайда? Нигә каршы чыкмыйлар?" Ул хәлсез куллары белән шап-шып итеп өйнең иске бүрәнәләренә сукты. "Сез нишлисез ул?" дип эндәште аңа кемдер. "Сез нормальнымы?" Артында басып торган шоферны күреп, Мәрхәбә тынып калды. Ул кулындагы кәгазь кисәген ипләп төреп,
кире чүпрәк курчакның эченә тыкты да, әйбәт, әйдәгез дип, чыгу юлына таба атлады. Икенче көнне Мәрхәбә шул ук шоферны чакыртып, инде күрше авыл рәисенә илтүен сорады. Сез аның кеме буласыз дип кырт кына сорап куйды рәис хатынның гызырын тыңлагач. Белмим шул. Мин аның туганыдыр. Дөресен генә әйткәндә, Мәрхәбә бу сорауга әзер түгел иде. Белмәгәч, ник аны эзләп йөрисез соң алайса? Мәрхәбә эндәшмәде. Рәис тә хатынның йөзендә ниндидер әрнү укып, сорау бирүеннән туктап, бераз сүзсез торды. Ярар, эзлисез димәк кирәктер. Балачага түгел бит инде сез. Мәгафур бабайны без ялгызы калгач картлар йортына урнаштырдык. Торган кадәр торды нигезендә. Барып йөрдек. Кулдан килгән кадәр ярдәм итеп тордык. Кызы Мәрьям еракта еш кайтып йөри алмый. Кайчандыр китеп югалган апасын эзләп табу өмете белән Казакстанда яшәп калган. Мәгафур бабай анда барырга теләмәде. Тик йорты җимерелде. Торырлык рәте калмады. Аны торгызуның мәгънәсе юк иде. Үзе дә картайды. Аны кем анда барып карап йөри? Шуңа илттек инде. Әле анда илткәч тә кайтып йөрде. Кемнедер көтә диделәр. Шушы сүзләреннән соң рәис туктап, сынаулы карашлары белән хатынга текәлеп торды. Мәрхәбә дымлы күзләрен яшереп, тын гына утыра бирде. Ни әйтсен соң ул? Рәиснең ниһаять үзенә кирәкле тагын нидер әйтерен, сөйләрен көтте. Тик рәис әллә башка бер ни белмәде, әллә белсә дә, бу 7 ят кешегә ачылып сөйләргә теләмәде. Эте калган иде дип, сүзне икенчегә бурып алып китте рәис. Этләрне алмыйлар бит картлар йортына. Атмадык инде мондагы малайлар барып ашатып йөргәч. Булай да карт, үләсе булгач аттырмадык. Кичәнә малайлар үле гәүдәсен табып кайтканнар. Җирләгәннәр дә инде кайдадыр. Сорамадым да, карт иде инде. Рәис нечкә күңелле кеше иде күрәсең. Хәзер инде ул яшьләнгән күзләрен Мәрхәбәдән яшерде. Анда картлар йортына барыгыз. Исем-фамилиясын беләсездер бит инде. Мәгафур Мәсрур улы Мутыйгулин. Сезнең атыгыз кем? Карашлары белән тәрәзәгә текәлеп, Мәрхәбә аны ишетми иде. Кем дип атарга сезне? Рәиснең үзенә мөрәҗәгать итүен ишетеп, сискәнеп китте хатын. Гафу итегез, Мәрхәбә мин. Рәис нәрсәгәдер төшенгән сымак тулы йөзен тагын хатынга төбәде. Нидер әйтәсе килде кебек, тик нигәдер тагын тыелды. Бер ни әйтмәде. Рәистән чыккач шул ук машинага утырып, тагын авылга китте хатын. Кан тартмаса, жан тарта дигәндәй. Башкача монда кайтып булмасын аңлап, Мәрхәбә үзе хәтерләмәсә дә, аны хәтерләгән нигезне тагын бер күрәсе, аягы астында аның җылысын тоясы килде. Аны кан авазы, жан авазы йөртте. Мәрхәбә яшьле күзләрен шоферга күрсәтергә теләми, йөзен бераз җилгә куеп басып торды да, машина ишегенә үрелде. Туктагыз! Сез Мәрхәбә апамы? Үзенең исемен атаудан хатын сискәнеп китте. Ул кайрылып тавыш килгән якка күз салды. Аңа таба 12-13 яшьлек малай жан фарман йөгереп килә иде. Сез Мәрхәбә апамы? Миңа Рәис абый әйтте, сез кайткан дип әйтте. Дип кабатлады малай сулышы кабып. Әйе, мин, диде Мәрхәбә. Син кем? Мин Мәгафур бабайның дусты, диде малай. Килеп җиткәндә генә нәрсәгәдер сүртенеп. Аннары без аның белән туганнар да бераз. Хатын сүзен ничек дәвам итәргә белми аптырап калды. Минем сезнең белән сөйләшәсе бар, диде малай, кашларын җитди җыерып. Ярый, диде Мәрхәбә. Кайда сөйләшәбез? Миңа соң кайда да ярый, үзегезгә карагыз, диде чая малай. Мәрхәбә икеләнүле караш белән шоферга текәлде. Ничәнче көн Мәрхәбәне тегендә монда йөртеп,
Машина йөртүче дә аның тарихына битараф түгел иде инде. Ярый, барыгыз. Көтәм мин сезне, диде ул кулын гына селтәп. Тик дөньягызны онытмагыз. Монда Мухтар бар иде. Кичә үлеп китте, диде малай ашыга-ашыга капка аша атлап. Нык карт иде инде. Без аны әнә тегендә кайын төбенә җирләдек. Малай кечкенә арык куллары белән ерак түгел бидрәләнеп утырган яшь кайын ягына төртеп күрсәтте. Ул кайынны Мәгафур абый утыртты. Сезгә атап, бер 10 ел бар инде. Малай үзен хуҗаларча тотып, тыныч кына сөйләнде дә сөйләнде. Бар нәрсәдән дә хәбәрдар булган кеше кебек, мәрхәбәдән ул берни дә сорамады, кызыксынмады. Бу сезнең туган нигезегез дип, кырт итеп, сүзнең нәкъ асылыннан башлады малай. Малай калтыранган куллары белән сумкасыннан таблеткасын алып кабып, күзләреннән ургылып чыккан яшьләрен юка матур кофтасының җиң очлары белән сөртеп, ничек тә тыярга, туктатырга маташучы янәшәдәге ханымга игътибар да итмәде. Ул да үзен дусты дип санаган Мәгафур бабасының гозерен тизрәк үтәргә ашыкты күрәсең. Аның сирен ниһаять тиешле кешесенә сөйләп, ничәмә айлар үз өстендә йөрткән әлеге җаваплылыктан котыласы, арынасы килгәндер. Мәгафур бабай сезне көтте. Сезне кичкенә чагыгызда Мәгафур бабайның абыйсы Казакстанга алып киткән. Малай җилкәсенә аскан букчадан җәһәт кенә бер төргәк искире биткән конвертлар чыгарды. Монда барысы да язылган. Үзегез укыгыз. Ул малайларча егәрлек белән хатларны шап итеп мәрхәбәгә тоттырды да, бушап калган кулларын чалбар кырыена ашкып куйды. Аннары балкып торган чая күзләрен мәрхәбәгә терәп, нидер көтте. Аның үзеннән нидер соравын көттеме? Адресыгыз булмагач, хатларны җибәрә алмаган. Мәрхәбә эндәш алмады. Хәлен югалтып егылудан куркып, ул машинага барып утырды. Сул кылдаудан бөтен тәне калтыранды. Шофер егет хәлне аңлап машинасыннан төште дә, аны үзен генә калдырып, бер читкә барып басты. Апа елыймы? Дип сорады малай шофердан. Инде, диде шофер кырыгына. Малай башын иеп, башка эндәшмәде. Шулай бер никадәр тын гына тордылар. Ярар, диде малай бераздан. Мин китим инде. Тукта, диде шофер. Бер башлагач, әйтеп битер инде барсын да. Мәгафур бабай турындамы? Соңа инде. Ул бит реанимациядә. Аның янына кертмиләр. Рәис абый пока әйтми тор, Мәгафур бабаң бу хәлендә аны күрсә үлеп китәргә мөмкин диде. Бераз хәл булгач әйтербез диде. Малай икеләнеп уйланып торды. Эх, диде ул үзенең бутларына шап итеп сугып. Мәгафур бабай үлеп китсә. Малай бу ребусны үзе генә шиша алмаганлыгыннан үртәлеп, шофер егеткә карады. Тегесе исә җилкәләрен генә сикертте. Юк, алай яхшы булмас. Тикмәгә көттемен яны Мәгафур бабай. Артык җаваплы малай ниндидер төпле фикергә килергә тырышып, читкә борылып, билләренә таянып басты. Аннары үкенечкә калыр. Исән чагында нигә әйтмәдең? Күрешеп, бәхиләшеп калырлар иде диярләр. Минемчә әйтергә кирәктер, диде малай җитди кыяфәт белән кашларын җыерып. Да, анысы точно, диде шофер егеттә ширт итеп читкә төкереп. Тагын бераз тын тордылар. Ярар. Әйдә киттек, диде шофер егет инициативаны үз кулына алып. Реанимациягә. Мин, дип сорады малай. Син дә инде, хәзер синсез берни эшләп булмый. Син монда главный. Утыр. Борчылма, соңыннан китереп куярмын. Исемең ничек синең? Таһир. Әйдә, утыр, Таһир. Шоферның шул сүзен генә көткән малай машинага кирип тә утырды. Мәрхәбә, апа, диде Таһир бераз көрсенеп. Без хәзер больницага, реанимациягә барырга тиешбез.
Мәгафур бабай анда. Шуны гына көткән шофер тиз генә машинасын кабызды да, кинәт кузгалып шәһәр ягына элдерде. Тизрәк, тизрәк, шофер абый, дип кычкырды Таһир кинәт. Мәрхәбә апага начар. Ул ахыры аңын җуйды. Күзләрен ачып җибәргәч, берәү кайда икәнен аңламый торды Мәрхәбә. Зур ак бүлмә. Тирә-якта буш караватлар. Бер җан иясе күренми. Тәрәзәләрдә әллә кичке, әллә таң алды караңгылыгы. Ул торып, линолеум җәелгән салкын идәнгә шәрә аякларын тидерде. Аннары нидер исенә килеп капшана-капшана янәшәсеннән телефонын эзләргә тотынды. Тик телефонын да иртән үзе белән күтәреп чыгып киткән кичкенә сумкасында тапмады. Сырар кеше дә юк. Әллә йоклыйлар, әллә аны йоклый дип беләләр. Ул урыныннан торып, авыр адымнар белән ишеккә китте. Бераз атлап барганнан соң стенага сөялеп, хәл алды. Тыштагылар аның кыштырдаганын ишеттеләр күрәсең. Кемдер килеп бүлмә ишегенең тоткасына басты. Нәрсә бу? Кайда мин, дип сорады ул каршысына кирип баскан ак халатлы яшь кенә кыздан. Ничек кайда? Күрмисезме, больницада, диде кыз кырыгына. Ник тордыгыз әле сез? Ни булды? Мин монда ничек килеп эләктем? Юлда аңыгызны югалткансыз. Шоферыгыз алып килде. Мәрхәбә стенага аркасын терәп басып, иркен итеп сулыш алды да, бераз тынып торды. Үскәнем, реанимация бүлеге моннан еракмы? Ничек еракмы? Сез шушы бүлектә бит инде, бүлек палатасында. Хатынның аяклары тагын мамык кебек йомшара башлады. Ул ике кулы белән кызның җилкәсенә тотынды. Әйттем бит мин сезгә тормаска иде дип. Кыз бар көченә аны караватына табан этәргә тырышты. Хәзер үзем ятам, үскәнем. Тик син миңа минем сумкамны алып кил, яме? Зинһар. Үтенеп сорыйм. Бу бик мөһим. Анда югалтырга ярамый торган әйберләр бар. Алып кил, үскәнем. Үтенәм синнән. Мәрхәбә ике кулы белән кысып, кызның арык җилкәсеннән җилкетте. Кыз тәмам куркып калды. Ярый. Тынычланып ятыгыз гына. Мин хәзер алып киләм. Тик тынычланыгыз, яме? Кызның кинәт йомшарып китеп, ягымлы итеп эндәшүеннән хатын бераз тынычланып китте сыман. Алып кил, үскәнем, диде ул караватының агач башына сөялеп. Мин хәзер сезнең сумкагызны алырга китәм. Сез менә бу даруларны ишәсез дә, ятып кына торасыз. Сөйләштекме? Сөйләштек. Хәлем юк. Инде торырга хәлем юк. Бар, курыкма. Тиз генә барып кил. Кыз хатынның пульсын тикшерде дә, бераз карап торганнан соң ике кулын кесәсенә тыгып ашыга-ашыга чыгып китте. Ак халатлы кыз озак тормады, тиз әйләнде. Табиб аның торышы белән җентекләп кызыксынып чыгып киткәннән соң, ул кабалана сумкасыннан теге малай тапшырган иске конвертларны чыгарды. Алардан аның борынына авыл исе, бүрәнә исе, теге җимерек өй исе килеп бәрелде. Ул аларны кочаклап күкрәгенә кысты да тынып калды. Укыргамы? Юкмы? Укымаса хәзер торып кунакханәсенә кайтыр да, бер саташу итеп кенә башыннан чыгарып атып, бер ни булмагандай өенә кайтып китәр. Гомере узган бит инде. Кирәкме аңа бу үзгәреш? Көче, сабырлыгы, сәламәтлеге җитәрме? Шуларны уйлый ул акрын гына күзлеген алып киде. Баш астындагы мендәрен җайлап төрткәләде дә, беренче конверт тышындагы адреска күз салды. Зинһар, кайтар мәрхәбәне. Кунакка дип кенә алып киттең бит, Мустафа. Синең башка балаң бар. Безнеке юк. Кичерегез безне.
Әнисе хәсрәттән сула бит, кызган. Син бит үзең дә баласын югалткан кеше. Без инде ансыз яши алмыйбыз, Мәгафур. Киләбез. Без Казакстанда. Бирмибез. Әнисе үлем түшәгендә. Кайтар. Ул сезне белми. Мәрхәбәнең күзләре өстендә өелеп яткан кагаз кисәкләрен күрми иде инде. Башкача укый алмыйча, ул аларны учы белән идәнгә себереп төшерде дә, карашларын түшәмгә текәп, кымшанмый тик ятты. Йылый алмады. Бәгыре катты. Шулай күпме яткандыр билгесез. Тик бераз гына ачык калган ишектән кергән коридордагы ыгы-зыгы тавышына сискәнеп уянып китте. Кемнәрдер кызу-кызу атлады. Каталка тәгәрмәчләре шалтырады. Басынкы тавыш белән кемдер кемнәрнедер ашыктырды. Ул коридорга күз ташлады. Төнге сыйык яктылыкта берни күрмәде Мәрхәбә. Караватыннан авырлык белән күтәрелде дә, ябып куярга ниятләп, ишеккә таба атлады. Ишек яңакларына ике куллап тотынып, үрелеп коридорга карады да, кире китмәкче булды. Ләкин авыруны кайдадыр куркынычсызрак урынга илтү теләге белән ашыгып, үзе турысыннан үтеп баручы шыгырдавык иске каталканы күреп, кинәт туктап калды. Нидер хәтерләтте аңа бу күренеш. Яе, капкага сөялеп калган көлсү сакаллы ир-атны, шыгырдап кузгалган ат арбасын һәм түзеп булмаслык йөрәк сызлавын. Каталканың иске тәгәрмәчләре коридорның тузган идәннәренә үртәлеп бәрелә-бәрелә, каядыр алга, әйтерсең өстендә ятучының хәлен җиңеләйтә. Аны савыктыра алырдай ниндидер башка яктырак җиргә ашыкты. Мәрхәбә дә аның артыннан иярде. Ул да ашыкты. Нишләп йөрисез сез монда? Барыгыз. Аягыгызга да кимәгәнсез үзегез, дип, каталка янәшәсеннән барган табиб үзенең ризасызлыгын белдерде. Миңа аның белән сөйләшергә кирәк, диде Мәрхәбә авыруга төртеп күрсәтеп. Озын сүзләр сөйләп аңлатып торырга вакыт аз икәнен аңлый иде ул. Сез нәрсә? Монда сезгә керергә ярамый. Бу бит реанимация. Табиб катгый иде. Мин Мәрхәбә, мин аның кызы. Безгә бәхилләшергә кирәк. Без 50 ел күрешмәдек. Табиб беравык дөресен сөйлиме юкмы бу дигәндәй, Мәрхәбәнең күзләренә сынап карап торды. Ярый, узак торырга түгел. Монда гомумән керергә ярамый. 5 минут дип, озын коридор буйлап кире китеп барды ир. Бүлмә эче тынып калды. Шушы тынлык эчендә Мәрхәбәнең калтыравык сулышы гына яшәде кебек. Мәрхәбәнең сулышы һәм табиб белән кызының сүзен ишеткән Мәгафурның күз яшьләре. Син мине ишетәсеңме? Диде Мәрхәбә тыныч булырга тырышып. Мәгафур кирпекләрен дерелдәтеп, башын селкегәндәй итте. Син зинһар, борчылма. Мин хатларны укыдым. Беләм. Мәгафур сөйләшергә теләмәгән иреннәрен тыңлатырга тырышып, Мәрхәбәгә нидер әйтәсе килде. Кызым. Мәгафур тагын нидер әйтү өчен еш-еш сулап, хәл җыярга тотынды. Мин беләм. Син мине көткәнсең. Ул кайтарам диде. Кунакка гына, дип пышылдады карт. Мәрхәбә башын гына какты. Атаның инде якты дөньяга ачылмаган күзләреннән тозлы яшь акты. Кичер, Мәрхәбә. Кичер, балам, дип ишетелер-ишетелмәс ыңгырашты карт. Мәгафур агарынып, кибеп калган кечкенә кулын өстендәге юрганы буйлап кызына таба шудырды. Мәрхәбә аларны кулларына алып, җылы иреннәренә тидерде дә, иелеп аның күкрәгенә, юеш битләренә салды. Мин
кайттым, әти. Мин гафу итәм сине. Мәгафурның салкын куллары кызының учларын ишетте. Беләсеңме? Мин бит сизә идем. Казакстандагы әти-әнинең мәхәббәте миңа карата ничек кенә көчле булса да, ниндидер бәйләнеш юклыгын мин сизә идем. Шуңа мин алардан бик еш мине яратасызмы соң сез дип сорый торган идем. Кеше яратканны җаны белән тойса, ул сорауны бер вакытта да бирми. Алар мине түгел, ә миндәге үзләрен күбрәк яраттылар ахры. Ярата белгән кеше сабый баланы ата-анасыннан айырмый. Мин һәр вакыт ялгызлыгымны, кирәксезлегемне тоеп яшәдем. Мәрхәбә янында утырган сеңлесенең инде бераз шалкынган чәчләреннән сыйпады. Бер кемгә дә кирәкмәү тойгысы мине бер вакытта да ташламады. Мин һәр җирдә очраклы, вакытлыча һәм кирәксез булдым. Бушлай кушымта кебек. Мәрьям апасының иңнәреннән кычып, чәчләреннән үпте. Хәзер бар да башка булыр, апам. Хәзер без бергә. Мәрхәбә кичерешләреннән арынып, иркен сулап куйды. Ярый әле син өеңне монда салгансың. Мин дә балалар белән сиңа кунакка кайтырмын. Чакырасыңмы? Апасы сеңлесенә елмаеп карады. Әлбәттә. Син минем хәзер иң көткән кунагым, диде Мәрьям. Әти, син кайтырсың да эзләп таба алмассың дип авылдан кузгалмады. Гомере буе сине көтеп яшәде. Бишара. Мәрхәбә сумкасыннан ташландык йорт эченнән тапкан фотосурәтне чыгарып, сеңлесенә тоттырды. Өеңнең түренә элеп куй. Синдә торсын. Мин аларны күрәсем килеп, монда ешрак кайтырмын. Мәрхәбә сеңлесенең биек йорты тәрәзәләреннән авыл зираты ягына күз ташлады. Менә әти, мин кайттым, ә син китеп бардың. Аның сүзләренә җавап итеп, зират ягыннан күке тавышы килде. Бу хәлгә Мәрьям дә, Мәрхәбә дә елмаешып куйдылар. Кем белә, бәлки бу аталарының сәламедер. Күп итеп сана кәккүк. Йылларымны күп сана. Мин дә бит ташланган күке баласыдай чит уяда озак яшәдем. Өметләндер мине. Син дә үз уяңны юксынасыңдыр. Сагынып узган йылларыңны саныйсыңдыр. Мин әле синнән бәхетлерәк кәккүк. Менә кайттым бит. Көткәннәр бер кайта ул.